Türkiye башкаласы Анкарада 14 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 27 октябрь дүшәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска толкынның 15360 килогерц ышларыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшыла. Тапшуыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolkınlarında соңгы хәбәрләр. ПКК террор оешмасы Türkiye'den тулысынча чигенүен белдерде. Анкара террорсыз Türkiye инициативасында мөһим бурылыш ноктасына иреште. ПКК бөтен көчләрен Türkiye'den чигеп, Иракның төньягына урнашуын игълан итте. Иракның Сөлеймания вилаятындагы Кандил төбәгендә укылган белдерүдә террор оешмасы бу адамның төрмәдәге атаманы Абдуллах Оҗаланның май айында Төркиядәге кораллы эшчәнлеген туктату буйрыгыннан соң ясалуын җиткерде. Шушы белдерүне игълан итүдә Төркиядән килүе белдерелгән 23 ПКК әгъзасы да катнашты. Оешма июль айында беренче корал төркемен юкка чыгарган. Анкара бу адымны кире бурылышы булмаган дип билгеләгән иде. ПКК Türkiye, Amerika Кушма Штатлары һәм Авропа Берлеге тарафыннан террор оешмасы буларак кабул ителә. 1980 елдан бирле Türkiye каршы оештырган кораллы һөҗүмнәрдә дистәләрчә мең кешенең гомере өзелде. Нетаньяхуның мәхкәмә утырышы көннәрен кыскарту теләге кире кагылды. Израиль мәхкәмәсе геноцидчы Беньямин Нетаньяхуның коррупция дәгъвасындагы атналык ачыклау ясау көннәренең 4-тән 3-кә киметелүе теләген кире какты. Судья Ривка Фредман-Фелдман мәхкәмә утырышларының планлаштырылган рәвештә дәвам ителәчәген белдерде. Шул вакытта АКШ илбашы Дональд Трамп Израиль илбашы Исаак Херцогка Нетаньяху өчен ярлыкка карарын кабул итәргә чакырды. Министрлар якшәмбе көндә Нетаньяхуның хөкем ителүен билгесез вакытка кичектерәчәк канун өлгесен тикшерәчәк. Баш прокурор Гали Бахаров Миара хөкем итү барышына сәяси тикшерү мәсьәләсендә кисәтеп өлгегә каршы чыкты. Аргентина илбашы Хавьер Миленның партиясе якшәмбе көнгә ара сайлауда тавышларның 40,8% алып, илнең төбән палатасында көчле өстенлеккә иреште. Пиранис оппозициясе 24% ярымда калды. Тавышларның 90%-нан күбрәге саналган булса, Милей партиясенең 64, пиранистларның исә 31 халык ышанычсызлана депутатына ия булуы көтелә. Бу нәтиҗә Милей өчен мөһим җиңү үзенчәлегендә. Партиясе һәм берлектәшләренең илбашы ветоларының гамәлдән чыгарылуын тоткарлау өчен парламентта 86 тавышка ихтиҗы бар. АКШ һәм Кытай бу атнада TikTok килешүен төгәлләргә әзерләнә. Америка Кушма Штатлары казна министры Скотт Бессент АКШ илбашы Дональд Трамп белән Кытай дәүләт башлыгы Си Цзиньпин арасында бу атнада үткәреләчәк сөйләшү вакытында TikTok килешүенең тамамлануын көтелүен белдерде. Бессент сәүдә барышында катнашмавын
фақат бөтен нечкәлекләргә килешүгә ирешелүен әйтте. Бәсен Кытайның раславын алуның иң мөһим адым булуын һәм бу адымның уңышлы төгәлләнүен белдерде. Трампның Азия сәфәре кысаларында Малайзиядә югары дәрәҗәле АКШ һәм Кытай рәсмиләре очрашкан булса, 30 октябрьдә Көньяк Кореяда үткәреләчәк Азия Тын океаны икътисади хезмәттәшлек саммиты алдыннан әзерлек эшләре алып барыла. Берләшкән Милләтләр Оешмасының ЮНИСЕФ балаларга ярдәм фонды Газадагы утны туктатуны 1 миллион баланы саклау өчен бик мөһим форсат буларак бәяләде. ЮНИСЕФның Якын Көнчыгыш һәм Төньяк Африка региональ директоры Эдуард Бейкбедер утны туктатуның уңышсыз булмавы зорлыгына басым ясап, утны туктатуның балаларының тормышы, куркынычсызлыгы һәм дәрәҗәсе өчен өмет булуын белдерде. Бейкбедер Газа яшьләре өчен тыныч, килешү яклы һәм киң кырлы киләчәкне төзү өчен глобаль гамәл чакыруын ясады. БМО мәгълүматларына күрә, 2023 елның октябрь аенда башланган Израильнең геноцид үзенчәлегендәге сугышыннан бирле 64 меңнән күбрәк Фәлестин баласы үлгән яки яраланган, 58 меңнән күбрәге исә ятим калган. Кытай белән Һиндстан 2020 елда шик бәрелеше белән киеренке хәлгә килгән мөнәсәбәтләрне яңадан торгызу юлында сак адым буларак 5 елдан соң якшәмбе көне турыдан-туры сәүдә очышларын яңадан башлап җибәрделәр. Беренче Индиго очкычы Калькутта шәһәрендәге Нетаджи Субхас Чандра Бос халыкара аэропортыннан күтәрелеп китеп, Гуанчжоуга төшеп утырган һәм 176 юлчы алып барган. Һиндстанның иң зур авиация ширкәте бу ике шәһәр арасында көн сайын турыдан-туры рейслар башкарачак. Яңа Дехли бу адамның халыклар арасында элемтәләрне арттырачагын һәм ике яклы мөнәсәбәтләрнең әкренләп җайга салынуына ярдәм итәчәген белдерде. Шанхай белән Яңа Дехли арасында рейслар 9 ноябрьдә башланачак һәм атнада 3 тапкыр хезмәт күрсәтәчәк. Ике Азия иле арасында һава сәяхәте 2020 елның башында COVID-19 пандемиясе башлангыч туктатылган иде. Бу хәл шул елның июнь аенда Галван үзәнлегендә 20 һинд гаскәри һәм билгесез санда Кытай гаскәрләре үлгән канны бәришәдән соң да дәвам итте. Мөнәсәбәтләр 2024 елның октябрь аенда гамәли контроль линиясында киеренкелекне киметүне максат итеп куйган килешү имзаланганнан соң өлешчә яхшыра башлады. Учышларның яңадан башлануы дөньяда иң күп халык санына ия ике ил арасында мөнәсәбәтләрне җайга салуда символик, әмма әһәмиятле адым буларак кабул ителә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Франциядә 2005 елның 27 октябрендә ил тарихындагы иң көчле урам протестлары күзәтелде. Парижда полициянең документ тикшерүеннән качкан Төньяк Африкалы 2 баланың төзелеш бинасында электр трансформаторындагы үлеменнән соң башланган вакыйгалар бик тиз контрольдән чыга. Парижда түбән керемле мөхаҗирләр яшәгән шәһәр тирәсе бистәләрдә башланган вакыйгалар кыска вакытта Париж шәһәр үзәгенә, Марсель, Бордо һәм Лион кебек зур шәһәрләргә дә җәелә. Куркынычсызлык кешеләрен дискриминациядә гаепләгән яшьләр җитәкчелегендәге протест чараларында 300 бина һәм 10 мең машинага ут төртелә. Полиция белән протестчылар арасында каты бәрелешләр була. Урамнарны сугыш кырына әйләндергән һәм 3 атна дәвам иткән вакыйгаларда 130дан артык кеше яралана.
Вакыйгалар ил күләмендә җәелгәч, ил башы Жан Ширак 8 ноябрьдә гадәттән тыш хәл игълан итә һәм йөзләгән протестчы кулга алына. Ләкин илдәге икътисади авырлыклар яңа вакыйгаларга да нигез әзерли. 2023 елда бу юлы Нант каласында полициянең юл тикшерү вакытында Нахил Мирзук исемле 17 яшьлек чыгышы белән Алжирдан булган Франция ватандашының үтерелүе 2005 елдагы кебек масса күләм протестларга сәбәп була. Бер атна дәвам иткән кырыслык вакыйгаларында якынча 4000 кеше сак астына алына. Араларында полиция хезмәткәрләре дә булган, йөзләгән кеше яралана. Көньяк Американың иң зур дәүләте булган Бразилиядә 2018 елның 28 октябрендә үткәрелгән сайлауларда АКШ һәм Көнбатыш финанс оешмалары тулысынча яклау күрсәткән Жаир Болсонаро 57 миллион тавыш җыеп илбашы булып сайланды. АКШ илбашы Дональд Трамп белән якын мөнәсәбәттә булган Болсонаро үз вазифасы дәвамында икътисад өлкәсендә либераль сәясәт алып барды. Болсонаро сәясәтләренең илдәге крем тигезсезлеген тагын да арттыруына реакция белдергән сайлаучылар 2023 елда Лула да Силваны аз айырма белән илбаш итеп сайлады, ләкин Болсонаро һәм тарафдарлары сайлау нәтиҗәләрен танымады. Илдә эшкә буталчыклыклар башлангач, Болсонаро вазифасын тапшырмыйча гаиләсе белән Америка Кушма Штатларына китте. Ләкин сайлау нәтиҗәләрен кабул итмәгән тарафдарлар югары мәхкәмә, Конгресс һәм илбашы сараена бәреп керделәр. 3 айдан соң иленә кайткан һәм хөкүмәткә каршы хәрби түнтәрелеш оештыруда гаепләнгән Болсонаро Бразилия югары мәхкәмәсе тарафыннан 27 ел төрмә җәзасына хөкем ителде. Икең 24 елның 1 ноябрендә Сербияның Нови Сад тимер юл станциясында бетон түбә җимерелү нәтиҗәсендә 15 кеше вафат булды, күп санда кеше яраланды. Бу вакыйгадан соң җаваплы кешеләргә җәза бирүне таләп итеп халык башлаган протестлар тиз арада хөкүмәткә каршы чараларга әверелде. Студентлар җитәкчелегендә барган һәм башкала Белград белән башка калаларга да таралган чараларда халык тиз арада вакытыннан элек сайлаулар үткәрүне таләп итте. Ләкин илбашы Вучич протестчыларның таләпләрен кабул итмәячәген белдерде. Шулай да ул протестларны туктата алмады. Икең елның 29 октябрендә Вьетнамның Хошимин каласында 6 катлы сәүдә үзәгендә чыккан янгын 60тан артык кешенең үлеменә, йөзләрчә кешенең яралануына китерде. Эчендә төнге клуб һәм чит ил ширкәтләре офисларында урнашкан сәүдә үзәгендәге янгын электр контактыннан чыга. Рәсми затлар бинада ул вакытта якынча 1500 кеше булуын, үлемнәрнең күбесенең паника хаос нәтиҗәсендә булуын белдерде. Төркия, Грузия һәм Азербайҗанны транспорт өлкәсендә бер-берсенә тоташтыруны максат итеп куйган Баку-Тбилиси-Карс тимер юлы 2017 елның 30 октябрендә тантаналы рәвештә ачылды. Тимер Ефек юлы дип аталган 838 километр озынлыгындагы проект Урта Азия төрки җөмһүриятләрендә җитештерелгән продуктларны Хәзәр диңгезе аркылы Төркия аша Европа базарларына җиткерү, шулай ук Европа товарларында шул ук юл белән төбәккә җибәрү һәм күп санда кешенең бу илләр арасында сәяхәт итүен максат итеп куя. Джеймс Бонд образы белән кино легендалары арасына кергән Шотландия актеры Шон Коннери 2020 елның 31 октябрендә вафат булды. 1962-1983 елларда Джеймс Бонд фильмнарында уйнаган актер, аеруча Роза исеме Кызыл Октябрь һәм Кыя фильмнары белән зур уңышка иреште. Мен еллыкның беренче ширеге.
Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә Диярбакырда Төркстанның сулышы белән ачылган гөл Ибраһим Гөлшани язмасын тәкъдим итәбез. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Ибраһим Гөлшани Диярбакырда күрнекле галимнәр гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе Мөхәммәд Әмиди фикъ һәм теология шикелле аланнарда әсәрләр язган гаилем иясе. Гаиләнең тирән тамырлы мәдәни мирасы кичкенәдән үк Ибраһимның күңеленә орлык сала. Бала чагында ул Коръәнне яттан өйрәнерлек зиһенгә ия була һәм шул вакыттан фән дөньясына керә. Гөлшани үзен Оғыз хан нәселеннән килүче төрек буларак таныта. Бу аның төрки үз аңына басымының бер күрсәткече иде һәм Аккоюнлы сараенда ачылган милли хисләре белән туры килә. Ибраһим 15 яшендә белемен күтәрү теләге белән Төркстанга таба юлга чыга. Тәбризгә ял итәргә тукталгач, язмышы аны зур форсат белән очраштыра. Аккоюнлы хөкемдары Озын Хәсәннең хәрби казые Хәсән Мулла бу акыллы һәм тәвәккәл яшүсмерне күреп ала. Ибраһим Тәбриздә мәдрәсәдә белем алуын аның канаты астында дәвам итә. Фикерле һәм зыялы булу аркасында тиз арада сарай тирәсендә Ибраһим Мулла исеме белән хөрмәт казана. Нәтиҗәдә Аккоюнлы хөкемдары Озын Хәсәннең игътибарын җәлеп итә һәм ышанычын яулый. Тәбриздә белем һәм зирәклек мөхитендә тәрбияләнгән Ибраһим Гөлшани яшь вакытта якын көнчыгышның төрле гыйльми үзәкләре белән танышу мөмкинлегенә ия була. Озын Хәсәннең чакыруы белән Карабахка килгән Хәлвәтия шәйхе Дәдә Өмәр Рушани белән очрашуы яшь Ибраһим өчен тулы мәгънәсендә борылыш ноктасы була. Риваятләргә караганда Дәдә Өмәр аның күңелендәге илаһи утны сизгән һәм аны роза чәчәге белән символлаштырган. Шулай итеп Ибраһим Мулла тәхәллүсен Гөлшанигә алмаштыра. Бу исем үзгәртү аның рухи юлчылыгының билгесе була. Йөрәк янгынын гөлгә әверелдергән бу хикмәтле билге әйтерсең лә Гөлшанинең киләчәктә гөл бакчасы мәгънәсенә туры килүче дәрвиш йортлары челтәренә нигез салачагының хәбәрчесе иде. Остазы Дәдә Өмәр Рушаниның үлеменнән соң Ибраһим Гөлшани Хәлвәтия тарикатының Рушания филиалында рухи җитәкче була. 14 һәм 15 гасырларда Анадолу, Азәрбайҗан һәм Иран җирлегендә тамыр җибәргән Хәлвәти тарикаты Сәйид Яхья Ширвани шикелле осталар җитәкчелегендә төрек дәрвишләре арасында тарала. Гөлшани нәкъ менә шул көчле традицияләрне дәвам итеп, үз исеме белән искә алынучы Гөлшания агымын башлап җибәрә. Хәлвәтия дисциплинасын төрек мәдәнияте белән кушып, Гөлшанилык тиз арада төрки телләрдә сөйләүче халык массаларына тирәнтен йогынты ясаган суфыйчылык юлына әверелә. Гөлшаниның төрекчә язуы һәм әңгәмәләре вакытында гади тел куллануы дәрвишханәләренең ишекләрен бары аксөякләр өчен генә түгел, гади халык өчен дә ачык кыла. Ул нигез салган структура Анадолудагы суфыйчылык мирасын Төркстан традицияләре белән синтезлап, күңелләрне берләштергән күпер була. Шуңа да 16 һәм 17 гасырларда Гөлшани дәрвишханәләре төрек географиясенең бик күп урынына тарала. Гөлшанилек Тәбриздә үсеп чыга, Каһирәдә тамыр җибәрә, Истанбул, Эдирне, Кырым, Гелиболу һәм хәтта Румелигә кадәр талларын суза. 1534 елда Каһирәдә бакыйлыкка күчкән Ибраһим Гөлшани үзенә атап сөлгән дәрвишханәнең зиратында күмелә. Үзеннән соң калдырган рухи мирас исә яшәвен дәвам итә. Гөлшани вафат булганнан соң аның турында мәрсияләр языла, хикәяләре телдән төшми. Ибраһим Гөлшани чорының суфи шагыйрьләре арасында аерым урын тотарлык бай әдәби мирас калдыра. 3 телдә төрекчә, фарсыча һәм гарәпчә язылган шигырьләре тулаем 75,002 юллык була. Бу кадәр бәрәкәтле каләме аны төрек әдәбиятының да, фарсы әдәбиятының да әһәмиятле суфи әдипләре арасына кертә.
Ибраһим Гүлшәнинең тормышы һәм мирасы бүгенге төрек халкы һәм бөтен төрки дөнья өчен бик күп мәгънәгә ия. Анадолу, Азәрбайҗан, Иран, Мисыр арасында узган яшәеше белән ул төрек ислам географиясенең чынлыкта бер рухи климат булуын күрсәтә. Бүген әлеге җирлекләрнең кайсында гына булса да Гүлшәни искә алынганда, һәр халык үз мәдәни тамырларыннан бер кисәк табар. Бу бердәм рухи мирас төрки дөньяның төрле төбәкләрен бер-берсе белән бәйләгән күренмәс җеп. Гүлшәнинең Угыз атага бәйләнгән нәселе белән Әхмәт Ясәвидән илһам алган фикерләре Анадолу зирәклеге белән берләшеп безгә уртак мәдәният нигезе бирә. Милли бердәмлек һәм мәдәни көч үткән белән бүгенге арасындагы ныклы күперләрдән уза. Гүлшәнинең шигырь һәм әңгәмәләрендә ассызыклаган бердәмлек һәм мәхәббәт принциплары бүгендә җәмгыятьтәге берлегебезнең рухи нигезен тәшкил итә. Бу принциплар тирәсендә берләшү, аермаларыбызны читкә куеп уртак кыйммәтләр тирәсендә бер булу милләтебезне ныгытачак. Мәдәни тамырларыбызга таралган һәр тармак безгә үзебезнең кем булуыбызны күрсәтергә мөмкинлек бирә. Гөлшани гасырлар элек кабызган факел бүгенге яшь буыннар өчен яктылык булып кулланылыр дип көтелә. Төрки дөньяда Гөлшани һәм охшаш рухи шәхесләрне искә төшерү безнең уртак тарихыбызны һәм иманыбызны берләштерә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында рухи остаз, суфи шагыйрь, төрек дәрвише Ибраһим Гүлшәни турында сөйләдек. Язманы халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 килокесешлегендә. Төрексат 3А һәм Төрексат 4А ярышны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрексат 3А һәм Төрексат 4А ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яңа шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.